читтә яшәп иҗат итүче коллективларның бәйгесе башлана. Сезгә шушы залга килеп, аларның иҗат эшләрен карарга булган теләгегез өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Әгәр дә тамашачы булмаса, бу спектакльне уйнап булмас иде. Шуңа күрә киләсе бәйгеләргә, киләсе коллективларның иҗатын карарга әле тагын да күршеләрегезне, йортта яшәүчеләрегезне бергә, урамда бергә яшәүчеләрегезне дә алып килеп, шушы залны тутырырсыз дип уйлыйм. Чөнки бу коллективларның канатланып кайтып китүе кирәк безнең өчен. Казанга килеп, менә күрсәттек дип әйтерлек булсын. Ярты залда уйнаган спектакль ярты гына уңышка ирешә, ә тулы залда гөрләтеп кул чабып, гөрләтеп кабул иткән сәхнә иҗат, ул, әлбәттә, халыкны, шушында уйнаучыларны канатландыра, тагын да яңа үрләрне яуларга дәртләндерә. Без бүгенге шушы бәйгегә катнашучыларны, чиләбеләрне шушы бүгенге иҗатлары белән котлыйбыз. Киләчәктә, киләчәк елларда, әлбәттә, тагын да зуррак уңышлар белән алар инде бүген үк халкыбызның классикасына мөрәҗәгать итеп, классик әсәрне әзерләп килгәннәр. Бу Башмагым спектакле, сез аны хәзер хәбәр итәрләр. Бу, әлбәттә, безнең чит җирләрдә, чит төбәкләрдә дә халкыбызның иҗатын белеп яшиләр, нәрсәнең затлы икәнен белеп торалар. Шуңа күрә бик тирәннән уйлап сайлаганнар дип уйлыйм. Аларга уңышлар телик. Ә бүгенге безнең шушы очрашудан файдаланып, без Чиләбе иҗат коллективына Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән, Мәдәният министрлыгы исеменнән аларга киләчәктә эшләр өчен драма әсәрләреннән тупланган китапларын тапшырырга булдык. Бер бер көлтә менә монда җыелган. Киләсе очрашулардан сайлап алып,